Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Лейсан Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Ооручылар саны кими, тик шулай да саглык чараларын алып атырга иртерәк. Тагын бер шәһәрдәшебезгә дуңгыз гриппы диагнозы куелды. Шулда һәр 41 кеше онкология диспансерында исәптә тора. Ауруны ничек кисәтергә? Батыргы кагаз комбинатында хезмәткәрләр турында кайгырталар. Бик уңайлы монда анализларны бирергә. Шолының элекке мәре туганына карата соңгы суд утырышы булды. Хөкем карарын инде суд залынан хәбәрчебез репортажы. Экономия серләренә Шолыда төшендерәләр. Бүген шәһәрдә сакчыл производство буенча республика семинары үтте. Театрлар үсештәме әллә торгынлык кичерәме? Бу хакта профессиональ фикер әйтеләчәк. Шолыга театр сәнгате тәнкыйтьчеләре килде. Шолыда һәр 41 кеше онкология диспансерында исәптә тора. Әлеге куркыныч санны диспансерның баш табибы җиткерде. Шуңа күрә яман шишне башлангыч чорында ук ачыклау иң актуаль мәсьәләләрнең берсе булып кала бирә. Сергей Титов исемендәге катыргы кагаз комбинаты бу яктан башка бик күп оешма предприятиеләргә үрнәк. Бирдә инде 2002 елдан бирле хезмәткәрләр өчен анализлар бирү оештырыла. Бүген аның чираттагысы. Гадәти эш иртәсе катыргы кагаз комбинаты хезмәткәрләре медицина пунктында бер-берсен алыштыра. Бирдә алар өчен эш процессыннан аерылмый гына анализлар бирү оештырылды. КБКда хәзер инде менә 25 ел киләсе эшлим. Менә шушыны мезгил белән кулланып, мин администрациягә зур рәхмәтләрен белдерәсем килә. Чөнки бу кыйбатлы анализларны бирергә кешегә аерым поликлиникага барып, нервларын саклап, акчаларын саклап бер яктан да уйлап караганда бик уңайлы монда анализларны бирергә. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе белгечләре гомуми кан анализы алды. Бу организмдагы үзгәрешләрне ялкынсыну процессын белергә мөмкинлек бирә. Моннан тыш онкомаркерларга анализ, яман шишне башлангыч чорында ачыклау, дәвалауда уңай нәтиҗәләргә китерә. Никого мы не заставляем, но тем не менее... Без беркемне дә мәҗбүр итмибез, тик шулай да мондай анализлар бирүгә бөтен коллективны җәлеп итәргә омтылабыз. 2002 елдан бирле комбинат моның өчен 11 миллион сумнан артык акча тотты. Предприятиенең уңышлы эшләве һәр хезмәткәргә бәйле. Шуңа күрә комбинат кешеләрнең сәламәтлеге турында даими кайгырта. Шулда соңгы 5 елда яман шиш белән авыручылар да, аннан үлүчеләр саны да арта. Һәр 41 кеше онкология диспансерында исәптә тора. Беренче урында юан ишәк рагы, аннан кала күкрәк бизе һәм тире раклары. К сожалению, растет и уровень смертности. Кызганыч, яман шиштән үлүчеләр саны арта бара. Соңгы 5 елда бу сан 27%-ка кадәр җитте. Моны киметү бар тик авыруны башлангыч чорында ачыклаганда гына мөмкин. Баш онколог сүзләренә караганда, бүгенгә бары тик катыргы кагаз комбинатында гына эш урынында бөтен коллектив өчен анализлар бирү оештырыла. Хезмәткәрләр исә нәтиҗәләрне тиз арада беләчәк. Забор производим 7:30. Без бирдә иртәнге 8нче яртыдан бирле эшлибез. 10 белән 11 арасында үзебезнең лабораториягә кайтабыз. Инде 2-3 сәгать эчендә анализлар әзер була. Нәтиҗәләр исә медицина пунктына җибәрелә. Хезмәткәрләр үз чиратында аларны комбинат эшчеләренә хәбәр итәргә тиеш. Шунысын да искәртергә кирәк. 2016 ел яман шишкә каршы көрәш елы буларак уза. Кешеләр сәламәтлеге турында һәр җитәкче кайгыртырга бурычлы. Лейсан Ханова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Шолыда инде күптәннән заманча онкология үзәге төзү кирәклеге турында сүз бара. Шәһәребезгә эш сәфәре барышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та бу юнәлештә ярдәм итәргә ышандырды, эшне тизләтергә күрсәтмә бирде. Ә менә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе инде бүген үк заман таләпләренә җавап бирә. Аның хезмәткәрләрен алдагы якшәмбедә Елена Малышев тапшыруында күрергә мөмкин булачак. Исегезгә төшерәм, беренче канал журналистлары январь аенда хастаханәгә махсус килде. Алар халыкара сертификатка ия үзәк турында бөтен илгә сөйләячәк. Тапшыру 28 февральдә иртәнге 9:05 минутта эфирга чыга. Ул «Здоровье с Еленой Малышевой» дип атала. Карамый калмагыз. Грипп исә чигенә башлады. Узган атнада йогышлы авырлар хастаханәсенә вируслы авырулар белән 4000 шәһәрдәшебез мөрәҗәгать иткән. Бу алдагы атна белән чыгыштырганда 2 тапкыр кимрәк. Тик шулай да табиблар саглык чараларын күрдән туктамаска киңәш итә. Карантин режимы да әлегә бетерелмәде. Шунысын да искәртик, дуңгыз гриппы диагнозы әле 2 көнлек кенә тагын бер шәһәрдәшебезгә куелды. Теманы хәбәрчебез Илсия Валиуллина дәвам итә. Рот открываем, язычок на меня.
Шаллыда грипп белән авыручылар саны кимүгә таба бара. 2 атнайлык дәваханәләргә барысы 6000 кеше мөрәҗәгать иткән булса, узган атнада 4000 авыручы. 8-нче шифаханәгә дә зарланып килүчеләр саны кимегән. Мөрәҗәгать итүчеләргә профилактика чараларын искәртеп торабыз ди табиблар. Birinci şiratda прививка ясатырга керек. Прививка ясамаган кеше ширле инде ул. Прививка ясаган кеше ширләсә дә җиңелчә генә уздырган. Мин үзем менә 10 ел подряд ясыйм, и минем ширләгәнем юк. Мин күпме грипп ширләп килгән кешеләрне карыйм. Мин куркмыйм егудан да, масканы да мин кимәскә могу. Шуңа күрә мин өндәр идем кешене һәр елны үзенә прививка ясатырга. Грипп авыруының иң куркынычлы дип саналучы түрі дуңгыз гриппының бүгенге көндә Шаллыда 101-нче очрагы теркәлде. Аларның берсе дә вакцинация ясатмаган булган. Бүгенге көндә йогышлы авырулар хастаханәсендә 3 бала һәм 5 улы кеше дәвалана. Алар барысы да табиблар күзәтү астында дәвалану уза. Аннан алдагылары дәваланып өйләренә озатылган. Сейчас на данный момент Йогышлы авырулар хастаханәсенең кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итүчеләр саны әле дә зур. Тәүлеккә 100дән артык кеше мөрәҗәгать итүе күзәтелә. Шулай да халык арасындагы киеренкелек кимеде. 26 гыйнвардан Шаллыда карантин игълан ителгән иде. Әлегә ул һаман да үз көчендә кала. Табиблар һәр вакыттагыча иммунитетны ныгытучы препаратлар ишүне туктатмаска, халык күп йөри торган урыннарда йөрмәскә киңәш итә. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолының элекке мэры туғанын акладылар. Шәһәр судында беренче саны суд приставлары бүлеге башлыгының элекке урынбасары Роберт Алтынбаевка карата хөкем карары чыгарылды. Исегезгә төшерәм, аңа карата эш коммерция эшчәнлегенә бәйле рәвештә кузгатылды. Бүген соңгы суд утырышы иде. Прокуратура вәкиле гаепләнүчене 2 елга ирегеннән мәхрүм итүне сорады. Алтынбаев 2013 елдан 2014 елга кадәр нефть һәм газ буенча компания белән җитәкчелек иткән. Партнерларга әйтмичә, ул Роспатент оешмасына товар билгесе буенча хуҗаны үзгәртү турында гариза бирә. Бу шулай ук башка модельләргә карата патентка да кагыла. Тикшерүчеләр әлеге гамәлләр фирмага 7 миллион сумга кадәр зыян китергән дигән фикердә. Тик адвокат әйтүенчә, әлеге эштә җинаять составы юк. Прошу суд учесть все обстоятельства дела и вынести оправдательный приговор в отношении меня, то есть за отсутствием состава преступления прекратить уголовное преследование. Суд барлык дәлилләрне дә исәпкә алып Алтынбаевны аклады. Хөкем карарын югары судта 10 көн эчендә кире каратырга мөмкин. 2 кеше үлеме өчен 3 ел ярымга ирегеннән мәхрүм ителде. Чаллы шәһәр суды 32 яшьлек Равил Кашаповка карата хөкем карары чыгарды. Исегезгә төшерәм, узган елның 28 ноябрендә ул юл һәлакәтенә сәбәпче булды. Авария Мәскәү һәм Халыклар дуслыгы проспектлары чатында килеп чыга. Чит ил машинасы руле артында Кашапов юл кагыйдәләрен боза. Ул светофорның кызыл уты януга игътибар итми, тизлекне артыра, өстәвенә фаралары сүнгән була. Ничәдә автомобиль ВАЗ-21дә 124 машинасы белән бәрелеше. Соңгысының йөртүчесе һәм пассажиры хастаханәдә вафат булды. По приговору Набережно-Челнинского городского суда Кашаповка суд тарафыннан 3 елда 6 айга ирегеннән мәхрүм итү турында карар чыгарылды. Ул шулай ук 3 ел машина белән идарә итү хукукыннан да мәхрүм ителә. Шолының элекке мэры туганына карата соңгы суд утырышы булды. Хөкем карарын инде суд залыннан хәбәрчебез репортажы. Экономия серләренә Шаллыда төшендерәләр. Бүген шәһәрдә сакчыл производство буенча республика семинары үтте. Театрлар үз эштәме әллә торгынлык кичерәме? Бу хакта профессиональ фикер әйтеләчәк. Шаллыга театр сәнгате тәнкыйтьчеләре килде. Бояре, господа, вам на ярмарку! Сюда! Здесь у нас не тары-бары, всероссийские товары! Выставочный центр Удмуртия представляет впервые с 23 по 28 февраля всероссийская ярмарка в Набережных Челнах. Изобилие товаров из разных уголков России. Ждем вас в павильоне у гипермаркета Эссен. Проспект Яшлык, 14. Конничева, дасукой, уха! Тенво, тадете! Гадәттә дүге үзен тыныч тота, тик Эссенда бар да мөмкин. Түгәрәк ярмалы дүгенең 900 граммы нибары 39 сум 90 тиен. Бары 16-сыннан 29 февральгә кадәр генә. Эссен. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут».
С 22 по 28 февраля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Клиника-санаторий «Набережные Челны» приглашает на отдых и лечение. Подробности по телефону в Челнах 56 76 11, код города 8552. Сіз туры эфирда яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Экономиядан башка мөмкин түгел. Бүген КФОның инженеринг күзәгендә сакчыл производствоны оешма предприятиеләрдә куллану буенча республика семинары үтте. Программа 2014 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә проектта 19 компания катнашты. Оештыручылар әйтүенчә, сакчыллык бүгенге икътисади катлаулы чорда аеруча мөһим. Для того, чтобы именно этот опыт передать. Семинар тәҗрибә уртаклашу, сакчыл производство программасын тормышка ашыруның уңай нәтиҗәләрен күрү максатыннан оештырыла. Аны производствода гына түгел, торак коммуналь хуҗалыкта, мәгариф оешмаларында да файдалану мөһим. Шулда сакчыл производство программасы инде 2 ел тормышка ашырыла. Иң ире проектларның берсе КамАЗда. Бүгенге семинарның максаты программага кече һәм урта бизнес вәкилләрен дә җәлеп итү. Сакчыллыкны машиналарга карата да кулланырга мөмкин. Әмма шул ук вакытта сыйфатлы, уңайлы һәм куркынычсызлык таләпләренә җавап бирүче автомобиль алып була. Кризиска да карамастан Чаллыда премиум класслы машиналар саны артты. Яңа мөмкинлекләр һәм машинаны дөрес сайлау турында алдагы сюжетта. Классик кара төс һәм хром белән йөгертелгән металл Mercedes-Benz Arlovka ул бар яктан да камил автомобиль генә түгел, ә сервисның иң югары дәрәҗәсе. Үзенчәлекле автомобиль үзен кайгыртып торуны ярата. Компьютер диагностикасы үтү бу очракта аеруча мөһим. Склад запасных частей с оперативным заказом. Тиз арада заказ белән запас частьлар кайтарту мөмкинлеге бар. Җитештерүче завод барлык стандартлар һәм таләпләр нигезендә Mercedes-Benz автомобиленә заманча җиһазлар белән барлык ремонт төрешләрен башкарырга һәм хезмәт күрсәтергә мөмкинлек бирә. Фанфары! Снимайте этот момент! Чаллының яңа Mercedes-Benz Arlovka дилер үзәге заманча гына түгел, ә кайбер урыннары белән үзенең көндәшләреннән өстенрәк тә. Яңа салонның абруен хәзер үк бәяләргә мөмкин. Махсус кредит программасы, лизинг, иминиятләштерү һәм башка хезмәтләр тәкъдим ителә. Самая главная задача, как можно. Иң мөһим бурыч бу марка күбрәк гаиләләргә керсен иде. Монда машина йөртүдә тәҗрибәсе зур булмаганнарда, йөртүдә куркынычсызлык тәэмин итүче техник мөмкинлекләрне куллана ала. Mercedes җәүлеләр гомерен саклый. Ул хәтта сезгә ара ераклыгын чамаларга ярдәм итә. Уңайлы, сыйфатлы, зәвыклы һәм ышанычлы. Mercedes маркалы автомобильләр нәкъ менә шул яклары белән клиент күңеленә хуш килә. Рәхим итегез, Mercedes-Benz һәм MB Arlovka салоннары ишеге һәр кем өчен ачык. Автомобильнең торышы бензин багына тутырылган ягулыкка да бәйле. Сыйфатлы бензин нинди булырга тиеш, кайсы ягулык станцияларына өстенлек бирергә? Бу хакта алдагы сюжетыбызда карагыз. Найком ягулык станциясында бәйрәм бирде бүген ел саен үткәрелә торган акция җиңүчеләренә күп санлы кыйммәтле бүләкләр тапшырдылар. Кәрәзле телефоннан алып Lada Granta автомобиленә кадәр. Суперприз иясе 23 яшьлек Чаллылы. Әле дә елмайган бәхетенә ышанып бетә алмый. Барабанга 6 купон салган. Соңгысы отышлы булды. Мин бары тик уңай эмоциялар кичерәм. Бензин сыйфатыннан да канәгать. Барысы да ошый. Шундый акция үткәргән өчен зур рәхмәтлемен. Катнашырга кирәк. Һәркем ота ала. Автомагнитола, музыкаль үзәк, кирүү машинасы һәм видеокамера оештыручыларда калды. Аларның ияләре әлегә табылмады. Откан купоннарның номерларын экраннарда күрәсез. Бүләкләрне 11 мартка кадәр килеп алырга мөмкин. Бүген исә Найком ягулык станциясе яңа акция игълан итте. Тагын бер автомобиль, квадроцикл, мотоцикл һәм башка кыйммәтле бүләкләр уйнатыла. Акциядә катнашу өчен теләсә кайсы Найком ягулык станцияләренең берсенә килеп, автомобилеңа 30 литрлы сыйфатлы Уфа ягулыгы салырга кирәк. Акция 2017 елның 30 мартына кадәр гамәлдә булачак. Бүген шәһәргә театр тәнкыйтьчеләре килде. Бу минутларда алар Чаллы татар драма театрында спектакль карыйлар. Чиратта мастеровой театры һәм Ключ яшьләр студиясы. Көннең беренче яртысында исә театр сәнгатен бәяләүчеләр Курчак театрында булды. Ты дурак, Емеля! Ну, а тебе на что? Одевайся поскорее, велю на тебя во дворец доставить.
Тәнкыйтьчеләр өчен Курчак театры премьера спектакльләрен әзерләде. Бәяләмә Шуртан кушуы буенча тамашасы белән башланып китте. Спектакльләрне караганнан соң тәнкыйтьчеләр һәм театр труппасы түгәрәк өстәл артына җыела. Биредә мактаулар да, шелтәләр дә урынлы. Взгляд со стороны всегда очень важен. Коллектив өчен читтән бәя бирүчеләр һәр вакыт кирәк. Юкса бер урында таптану башлана һәм үз-үзләренә гадел бәя бирә алмый башлыйлар. Кай вакытта коллективта турысын әйтеп шелтәләргә, ә инде урыны белән мактап та җибәрергә кирәк. Тәнкыйтьчеләрне мастеровые, Ключ яшьләр театры һәм Татар театры көтә. Шолы Татар драма театрында Дядя Ваня тамашасы күрсәтеләчәк. Әгәр ул югары бәя алса, спектакль Тантана дәүләт премиясенә тәкъдим ителәчәк. Чеховның Шолы Татар драма театры сәхнәсенә тәүге тапкыр менүе. Шолы театрында Чеховның сәхнәгә менүе билгеле труппа алдында инде труппаның ниндидер бер яңа этапка килүен, аның үсешен күрсәтә торган, чөнки аның поэтикасын, гомумән Чехов әсәрләренең үзенчәлеген ачып бирү ул бик авыр. Тәнкыйтьчеләр коллегиясе Чаллыга бөгелмәдән килде. Аларны башка шәһәрләр көтә. Эш графигы тыгыз, дистәләгән спектакль көтә. Төп бурыч театрларга кирәкле юнәлеш бирү. Спектакльнең кайбер өлешләрен үзгәртү, нәрсәдер өстәү яки куелган тамаша белән бөтенләй саубуллашу. Тәнкыйтьчеләр сүзен тыңларгамы юкмы, анысын театр үзе хәл итә. Белгечләр әйтүенчә, соңгы 10 ел эчендә Татарстан сәхнәсендә куелучы спектакльләрнең режиссурасы һәм артистларның һөнәри осталыгы да уңай якка сизелерлек үзгәргән. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар. Чиратта хәбәребез чаңгы шоу осталары һәм сәламәт яшәү рәвешен үз иткән шәһәрдәшләр өчен. Алдагы якшәмбедә, ягъни 28 февраль көнне Ярбуй паркында 15-нче Кама чаңгы марафоны үтәчәк. Анда Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә спортчылар катнаша. Барлыгы 50 кеше, иратлар 50, хатын-кызлар 20 километрга узышачак. Беренче тапкыр җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләрдән тыш акчага да ия булачак. Бүген җиңү паркына яңа күзәтү тәгәрмәченең калган 6 кабинасын кайтардылар. Көндезге сәгать 11-дә әле аларның берсен генә урнаштырганнар иде. Монтаж осталары иртәгә кабиналарның барысын да куеп бетерергә ышандыра. Шул рәвешле яңа күзәтү тәгәрмәче әзер дигән сүз. Бар тик аның мәйданы янындагы мәйданны гына төзекләндерәсе кала. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә имин һәм күңелле яллар телим. Алда әйткәнебезчә, чаңгы ярышлары, Салават кубогына автомобиль узышлары һәм башка бик күп кызыклы чаралар булачак. Тормыштан артта калмагыз, исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.